Шишмә таллары сығылалар. Bir бар җире изге җире дип сандугачылар сайрыйлар. Яшә Көндә Бөрбаш авыл җирлегендә 3 авыл бар безнең, төп авыл безнең Бөрбаш авылы. Аннан соң Бөрбаш сарайы һәм Алан авыллары керә. Авылларыбызда бүгенге көндә 1700 халык яши. Авылыбызның да бик укымышлы кешеләр дә чыккан. Менә безнең авылның тарихында Шымыз Айтматовның әнисе Нәгыймә каршы ягыннан иң борынгы бабалары шушы Бөрбаш авылында булган. 1675 елда кабер ташыда безнең сакланып калган зиратыбызда. Дины таша хәзер мәгълүматларны алып булса да, халык инде матбугаттан аерылмый. Бу инде газет, журналларга һәр вакытта бик языла. Bosh pochta bo'lakchasida 3 почтальон bilan ishlaymiz. Bizning barliq 460 kishi yozildi gazetlarga, jurnallarga. Güzel bir başı jırlap gürlep yaşasın. Бәхеткенә Халык бигрәк тә хезмәт газетасын Ватан Татарстан яшьләрен безнең газетаны яратып укыйлар. Журналлардан Гаилә учагы, Стенбикә, Салават күпере, ялкын журналларын яратып алдыралар. Кризис чоры булуга карамастан, бездә халык вакытны матбугатны беренче урынга куя. Бүлекчәсендә эшли торган кызлар бик булган һәм бик ягымлылар. Елның нинди генә фасылында да газета, журналларны үз вакытында өләшәләр, үз эшләренә бик җаваплы карыйлар.